Аналашушы жырны жырлағанда да сізде міне сондай романтика бір күліп тұрайын деймі? Міне бұл романтика сіздің, ғұмен романтикаға сіздің тұрмышта вақыт қаламы? Ейса ол міне сәхнедегінемі? Алдырға тырышабыз бит инде. Баларны йоклаткач кино карарга чыгып китәбез шыбыртқына. Әгәр дә әби килсә, әбиләр килсә, балаларны калдырып. Барыбыз да кунасың бит инде әби без. Тагын кинога чыгып китәбез. Бер кафеда отырып, хит шунда кофе булса да эчеп кайтабыз. Идея кофе бар инде ул. Ну, тегендә утырган кофе башка инде. Романтикаға орын қалдырасыз. Тырышабыз әйе. Булат иртүк тұрып анда ертеңгі ашлар әзірлейме, йомырқа тәбәсе пішіреме? Пішіре 8 мартта быйыл бигрәк каты тырышты. Табамыз да. Киштән. Югыл үзе былай тәмләп пішерә бит инде ул. Пішерсә. Әлбәттә инде пішеру тапшыру ничә елдан артык баргачта. Ну беләсеңме, бик озак әзерләнде ул көнне. Иртән инде 6-да тұрып кофелар ясарга тиеш иде. Киштән букетларын алып кайткан иде, шулай бит яшереп куйган иде. Чынлап. Чынлап. Молодец. Уланы бүләкләрен бирде, кызларыбызга шундый кыймаклар, печеньелар пешерә торган табалар алып кайтып бирде. Димәк, тормышта романтикага урын калдырып, Булат син кайчагында үз истеңә дә шушы йөкне алып, туктале тормышы кызыгысы торып торсын, бүген безнең көн диеп, Ләйсәннең күңелен күрәсең. Әйе. Безнең дә иртән торып сәгать 6-та торып мунча яктым. Шамады. Дәшә иртә яктысың син аны ди. Мин уйлаганым, ой кадерлем, рәхмәт иртә аны яктансың дип. Бары ярап булмый, хатын кызга. Халайда эш харап, хатынга булмый ярап кайбер чакта.